Син белергә тиеш, Джек. Гомереңне бушка әрәм иттең. Мин сиңа бер ядрә калдырдым. Соң инде. Яхшы эш, доктор Шепард. Муйныгызга нәрсә булды? Нәрсә инде? Хәле тотрыклы. Мин душ алам да, концерт беткәнче Дэвидны күрергә тырышырмын. Кирәк булсам шалтыратырсыз. Доктор Шепард. Ул аңга килә. Анестезиолог тулы дозаны биргәнен күрдем. Яхшы, алга таба мин үзем. Лок әфәнде, ишетәсезме? Джон, сез уяндыгызмы? Сез катлаулы операция кичердегез. Ял итегез. Һәм селкенмәскә тырышыгыз, яхшымы? Килеп чыкты. Барсы да яхшы узды. Ләкин нәрсә булачагын без әле белмибез. Юк, доктор Шепард, килеп чыкты. Мин аякларымны сизәм. Джон, сезнең аякларда шулай тиз сизгерлек кайту мөмкин түгел диярлек. Әйдәгез бары тик. Син дә күрдеңме? Нәрсәне? Хәтерләмисеңме? Лок әфәнде, зинһар, ял итегез. Хәзер безгә барырга кирәк. Юк, Джон. Минем белән барасыңмы? Без бер кая да бармыйбыз. Сез операция кичердегез. Ә миңа улымны күрергә кирәк. Синең улың юк. Нәрсә? Джек, синең улың юк. Табиб. Джейн, Лок әфәндегә тынычландыргыч бирегез. Миңа китәргә кирәк.